Türkiye башкаласы Анкарада 13 сәгать. Исәмсез мөхтәрәм таңшар. Бүген 2025 елның 7 июль дүшәмбе көн. Сез турыдан тур эфирдә Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 килогерц сышлыгыннан Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trtdinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna кушымтасыннан Voice of Turkey вот из радио каналыннан тапшырыла. Тапшырыбызның кабатлавын Казан вакыты белән сәгать кичке 8 ортада интернет һәм ярышлаша вот West радио каналыннан тыңлыйсыз. Тапшырыбызның бүгенге чаралышында соңгы хәбәрләрдән соң 1000 еллыкның беренче ширеге программасы белән Төрки дөньяның йолдызлары язмасын тәкъдим итәрбез. Türkiye авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр. Türkiye Milli Саклану министрлыгы Пенҗә килит хәрәкәте төбәгендә бер мәгарәдәге эзләү күзәтү эшчәнлеге вакытында метан газыннан тәэсирләнгән тагын 4 төрек гаскәринең шәһид булуын җиткерде. Бу рәвешле шәһид булган хәрбиләрнең саны 12-гә җитте. Milli Саклану министрлыгының социаль медиа аккаунтыннан ясалган белдерүендә булай дип әйтелә. 2025 елның 6 июль көнне Пенҗә килит хәрәкәте төбәгендә 852 биеклегендәге калкулыкта сепаратист террор оешмасы әгъзалары тарафыннан кулланылган мәгарәдә башкарылган эзләү күзәтү эшчәнлеге вакытында метан газыннан тәэсирләнгән тагын 4 каһарман корал иптәшебез шәһид булды. Шәһид булган персонал саны 12-гә җитте. Türkiye Milli Саклану министры Яшар Гүләр төрек кораллы көчләре җитәкчелеге белән бергә тикшереп чыгу һәм шәһидләребезне соңгы юлга озату җыенында катнашу өчен төбәккә китте. Безне тирән кайгыга салган шушы вакыйгада гомерләре өзелгән газиз шәһидләребезгә Аллаһтан ярлык сорыйбыз. Кайгылы гаиләләренә, төрек кораллы көчләре белән затлы милләтебезгә кайгыларын уртаклашып сабырлык телибез. Зыян күргәннәргә тиз сәламәтләнүен телибез. Türkiye илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоган Пенҗә килит хәрәкәте төбәгендә мәгарәдә эзләү күзәтү эшчәнлеге вакытында метан газына дучар булып шәһид булган гаскәриләр өчен кайгы намы белән уртаклашты. Илбашы Эрдоган социаль медиа аккаунтындагы язмасында булай дип әйтте. Пенҗә килит хәрәкәте төбәгендә үткәрелгән эзләү коткару эшчәнлеге вакытында метан газыннан тәэсирләнеп хастаханәгә дәвалану өчен салынган каһарман гаскәриләребездән шәһидләр булуы турындагы хәбәрне зур кайгы белән кабул иттем. Төркиянең иминлеге, төрек милләтенең тынычлыгы өчен үз гомерләрен фида итеп вазифа башкарган каһарман гаскәрләребезгә Аллаһның ярлыгын телим. Гаиләләре, туганнары һәм төрек кораллы көчләренең кайгысын уртаклашам. Дәвалануы дәвам иткән хәрбиләребезгә ашыгыш шифалар телим. Төркия Бөек Милләт Мәҗлесе башлыгы Нуман Куртулмушта Пенҗә килит хәрәкәте төбәгендә эзләү чарасы вакытында метан газына дучар булып шәһид булган гаскәриләр өчен кайгы намә бастырды. Төркия парламенты башлыгы Нуман Куртулмуш социаль медиа аккаунтыннан уртаклашкан язмасында булай дип белдерде. Пенҗә килит хәрәкәте төбәгендә 2022 елның 28 май көнне шәһид булган пехота 1-нче лейтенанты Нури Мәлик Боскуртның мәетен табу өчен дәвам итүче эзләү эшчәнлеге вакытында метан газына дучар булып шәһид булган безнең батыр хәрбиләребезгә Аллаһ Тәгаләдән ярлык сорыйм. Гаиләләренә һәм туганнарына сабырлык, дәвалануы дәвам итүчеләргә ашыгыш шифалар телим. Милләтебезнең кайгысын уртаклашам.
Türkiye Ovazı dolqınlarında соңғы хәбәрләр тыңлайсыз. Газада утны туктату сөйләшүләренең беренче туры нәтиҗәсез калган. Газада утны туктату белән бәйле буларак Катарда орадашчылар аша үткәрелүче сөйләшүләрнең беренче утырышы нәтиҗәсез булган. Сөйләшүләргә якын чыганаклар Израиль вәкиллегенең Хамас белән килешүгә ирешү өчен җитәрлек вакытка ия булмавын белдерә. Шул ук вакытта Израиль баш министры Беньямин Нетаньяхуның бүген АКШ илбашы Дональд Трамп белән күрешеп сөйләшүе планлаштырыла. Трамп Израильнең Газаны бомбага тотарга дәвам иткәндә бу атнада утны туктату килешүенә ирешелә алыначагын әйтте. Техастагы су басуда үлүчеләрнең саны 82гә җиткән. Техастагы коткару төркемнәре ким дигәндә 82 кешенең үлеменә сәбәп булган су агымнарында югалган балалар белән бергә дистәләгән хәбәрсез югалучыларны табу өчен вакыт белән ярышкан булса, һава торышы белгечләре яңа су басулар мәсьәләсендә кисәтте. АКШ илбашы Дональд Трамп җомга көнне зур ихтимал белән Көньяк штатка барачагын әйтте. Илбашы җитәкчелекнең һава торышы фаразларын һәм бәйләнешле федераль оешмаларда ясаган киң кылышлы кыскартуларның җилле кисәтү системаларын тагын да начарайту бурчуларына игътибар итмәде. Колумбия университеты Трамп җитәкчелеге белән федераль фондларның кабат тәэмин ителүе мәсьәләсендә сөйләшүләр үткәрә. Үзәге Нью-Йоркта урнашкан Колумбия университетының попечительләр шурасы мәсьәләне якыннан белүче кешеләр җиткергәнчә Трамп җитәкчелеге белән югары уку йортының федераль фондларының ким дигәндә бер өлешен кире алу өчен булуы мөмкин килешүнең шартларын сөйләшү өчен очрашты. Чыганакларга күрә, университет белән Трамп җитәкчелеге арасындагы булуы мөмкин килешүнең соңгы вариантларында ризалык карары урын алмый. Фақат моңа кадәрге бәхәсләрдә федераль судьядан тагын да әзрәк вакытка я күзәтүче яки тышкы күзәтүче билгеләү уйланылайды. Сеул мәхкәмәсе элекке илбашы Йоан эшен сак астына алу буйрыгы белән бәйле утырышын 9 июльдә үткәрәчәк. Сеулдәге мәхкәмә махсус прокурорларның Көньяк Кореяның элекке дәүләт башлыгы Йоан Сок Йелнең сак астына алынуы таләбен карау өчен утырыш үткәрергә планлаштыра. Июнь айында яңа лидер Ле Яо-мюнгның сайлануыннан соң тикшерү башлаткан махсус прокуратура кыска вакытлы хәрби хәл игълан итү аркасында хөкем ителүче Йонга каршы өстәмә гаепләүләрне тикшерә. Америка Кушма Штатлары Төркиядәге атом төш энергиясе проектлары өчен фонд айырып куярга әзер. АКШ финанс оешмалары бирәктә кечкенә модульле реакторлар белән бергә Төркиядәге атом төш энергиясе проектларына булышлык итәргә әзер, фақат алга таба бару өчен тормышка ашырылык тәкъдимнәрне көтә. АКШ Экспорт-импорт банкы һәм АКШ халыкара үсеш финанс оешмасы Румыния һәм Польшадагы атом төш проектлары өчен хәзерге вакытта 17 миллиард доллардан күбрәк бәя өчен кызыксыну хатларын бастырды һәм хәзер инде Төркиягә карыйлар. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авасы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Меңьеллыкның беренче ширеге. АКШ илбашы булу өчен икенче тапкыр намзәт булган Дональд Трамп 2024 елның 13 июлендә Пенсильвания штатында сайлау кампаниясе барышында кораллы һөҗүмгә дучар булды. Митингта чыгыш ясау өчен сәхнәгә күтәрелгән Трампка якындагы биналарның берсенең түбәсеннән Томас Мэтью Крукс исемле кеше 8 тапкыр атты. Җөмһүриятчеләрнең илбашы намзәте колагыннан яраланды. Атыш мизгелендә Трамп иелде һәм сәхнә артына кереп качты. Шуннан соң аның янына Америка яшерен хезмәте хезмәткәрләре килде. Шул вакытта тирә-яктагы снайперлар һөҗүмчегә атып, аны тәэсирсез хәлгә китерде.
Hüjümчене тәэсирсез хәлгә китергәннән соң Дональд Трамп тарафдарларына йодрыгын күрсәтеп сәлам бирде. Дәваланганнан соң сайлау кампаниясын дәвам итәргә булды. 2 көннән соң ул колагы бәйләнгән килеш Висконсинда оештырылган җөмһүриятчеләрнең милли конгрессында катнашты. Hüjümдә Трампны яклау өчен сәхнә артында булган бер хатын-кыз һәлак булды. Яшерен хезмәт директоры вакыйгада иминлек зәгыйфлеге өчен җаваплылыкны үз өстенә алды һәм вазифасыннан китте. 2017 елның 7 июлендә Берләшкән Милләтләр Оешмасы җитәкчелегендә 122 ил бөтен дөньяда атом коралларын юк итү һәм яңаларын җитештерүне тыю турындагы килешүгә кул куйды. Килешүдә катнашучы илләр бернинди шартларда да атом кораллары эшләмәскә, җитештермәскә һәм сатып алмаска вәгъдә бирделәр. Ләкин Америка Кушма Штатлары, Русия, Кытай һәм башка атом төш коралы булган илләрнең берсе дә бу килешүгә кушылмады. Хизбулла оешмасының Израиль җирләренә ракета һөҗүмнәре ясавы һәм 8 Израиль хәрбиен әсир итеп алуыннан соң Израиль армиясе 2006 елның 12 июлендә Ливанга хәрби операция башлатты. Ләкин Хизбулла сугышчыларының көчле каршылык күрсәтүе нәтиҗәсендә Израиль армиясе җиңелде һәм чигенергә мәҗбүр булды. 33 көн дәвам иткән бәрелешләрдә тыныч халыктан йөзләгән кеше һәлак булды, меңләгән кеше яраланды. Бу сугыштан 8 ел узгач, 2014 елның 7 июлендә Израиль армиясе бу юлы 3 Израиль ватандашының урланып үтерелүен сәбәп итеп күрсәтеп, Газа сызыгына һөҗүм башлады. Көннәр буе барган һава һөҗүмнәреннән соң җир өсте көчләре белән Газага кирип, Хамас сугышчылары белән көчле бәрелешләр башланды. Израильнең һава һәм җир өсте һөҗүмнәре нәтиҗәсендә араларында балалар да булган 1868 фәлестинле һәлак булды. Елның 7 июлендә Англия башкаласы Лондонда бер-бер артлы бомбалы һөҗүмнәр булды. Җаваплылыкны IŞİD террор оешмасы үз өстенә алган террор һөҗүмнәрендә Лондонның җәмәгать транспорты системасы тәмик итеп алынды. 3 террорчы рюкзакларындагы өйдә ясалган бомбаларны метрода төрле урыннарда шартланды. 4-нче террорчы исә Лондонның символы булган 2 катлы автобуска һөҗүм итте. Интихарчы террорчылардан тыш 18 төрле милләттән 56 кеше һәлак булды, 800 кеше яраланды. Бу вакыйга Англиядә 1988 елдагы Локерби фаҗигасыннан соң иң куркыныч террор һөҗүме буларак теркәлде. Доктор Живаго, Идальго, Ибрахим әфәнде һәм Коръәннең чәчәкләре кебек кинофильмнардагы төп рольләре белән истә калган һәм чыгышы белән Ливаннан булган Мисыр актеры Омар Шәриф 2015 елның 10 июлендә 83 яшендә йөрәк иянәгеннән вафат булды. Инглиз, француз, испан һәм итальян телләрен яхшы белгән, якынча 100гә якын фильмда уйнаган Омар Шәриф фильмнарындагы төрле персонажлар белән игътибарны җәлеп итте. Төрек киносының иң мөһим персонаж актерларының берсе Фикрәт Хакан 2017 елның 11 июлендә вафат булды. 1950 елдан бирле 160-тан артык театр, кино һәм сериалларда уйнаган Фикрәт Хакан 1965 елда Кишанлы Али дастаны фильмындагы роле өчен беренче Анталия алтын әфлисун бүләгенә лаек булды. Мен еллыкның
Төрки дөньяның йолдызлары. Төрки дөньяның йылдызлары тапшыру тизмәбезнең бу бөлемендә Анадолу ирфанының нигез ташларыннан берсе булган Садретдин Коневи турында сүз алып барабыз. Аны халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дуач Ипәк әзерләде. Кония шәһәрендәге борынгы бер мәхәлләдә купшылыктан, ясалмалылыктан еракта гади генә бер төрбә каршында басып торам. Аның янындагы тыйнак мәчет һәм агачтан эшләнгән гөмбәзле бу төрбәдә гасырлар элек бу төбәктә гомер иткән бөек гыйлем иясе Садретдин Коневи хәзрәтләре ята. Кояшның беренче нурлары Кония манаралары аша сибелгәндә бу хозур почмагында тирән тынлык хөкем сөрә. Шәһәр ыгы-зыгысыннан еракта бу төрбә алдында Анадолу җирендә туып үскән ирфан чинарының рухилыгы сизелә. Такта сандык тирәсендә искән йомшак җил әйтерсең лә гасырлар буе яңгыраган сулыш кебек пышылдый. Бу гади генә урында Садретдин Коневиның рухи сулышы әле дә Анадолу рухын хәтерләтә. Садретдин Коневи Анадолуда җитешкән иң әһәмиятле суфи һәм фикер ияләренең берсе. 13-нче гасырда яшәгән бу зур галим туган җире Малатиядан Конияга сузылган тормыш юлында гыйлем һәм ирфан юлында тирән эз калдырган. Аның әтисе Мәҗдүддин Исхак Сәлҗүкле сараенда хезмәт иткән. Ул шырның танылган галиме һәм дәүләт эшчесе булган. Шушы рәвешле Садретдин бала чагыннан ук гыйлемнең һәм хикмәтнең кадерен аңлап үсә. Ул яшүсмер чагында ук ул шырның рухи үзәге саналган Мөхитдин Ибн әл-Гараби химиясенә керә. Коневи остазы Ибн әл-Гарабиның киң кырлы метафизика мирасын Анадолу җирендә яңа факел итеп кабыза һәм бу төбәкнең рухына нык тәэсир итә. Садретдин Коневиның тормышы төрек ислам тарихында күпер вазифасын башкара. Малатияда гаиләдән алган гыйлем һәм асыл мирас Конияда җимеш бирә башлый. Ул яшьлек елларында Димәшк шәһәрендә остазы Ибн әл-Гараби янында якынча 20 ел гомер кичерә. Суфишылык серләрен өйрәнә. Остазы вафат булгач, Коневи Анадолуга, Конияга кайта һәм калган гомерен бу изге шәһәрдә уздыра. Ул вакытта Кония Сәлҗүкле төрек дәүләтенең баш каласы, гыйлем һәм ирфанның үзәге була. Анадолу халкы Коневи салган юлда галәмне бердәмлек тәрәзәсе аша күрергә өйрәнә. Аның аңлатмалары һәм тәгълиматлары гасырлар буе төрек ирфан традициясенең нигез ташлары булып тора. Госманлыдан бүгенгә кадәр исәпсез-хисапсыз хәнәкә һәм мәдрәсә җыеннарында аның фикерләре хөрмәт белән искә алына, әсәрләре кулдан кулга күчеп килә. Коневи гомерен Конияда шәкертләр тәрбияләү, әсәрләр язу һәм ирфан мәктәбе төзү эшенә багышлый. Ул язган әсәрләре белән ислам фәлсәфәсенә яңа офыклар ача. Мифтахул Гайб кебек әсәрләрендә суфишылыкның иң катлаулы мәсьәләләрен яктырта. Бүгенге көндә Садретдин Коневи хәзрәтләренең төрбәсе алдында басып торган бер кеше шул хакыйкатьне аңлар. Бу җирләрдә нинди зур кыйммәтләр тәрбияләнгән. Конияда җирләнгән бу бөек суфи төрек халкының рухи хәзинәсенең гади, әмма балкып торган җәүһәре. Садретдин Коневи кебек дәрәҗәле шәхесләр төрек халкы дөнья цивилизациясына бүләк иткән рухи йолдызлар. Аның тормыш юлы гыйлем белән ирфанның, мәхәббәт белән акылның, көнчыгыш белән көнбатышның очрашуы турындагы дастан. Коневи төрек ислам цивилизациясына уникаль төс биргән ирфан традициясенең алтын бөҗраларының берсе. Анадолуда Юнус Әмрә, Хаҗи Бектәшевәли, Мәвлана белән бергә Коневиның дә моңгай тире һәм күз нуры бар. Конияда гасырлар элек барлыкка килгән һәм бүгенге көндә дә җаннарыбызны тукландыручы бу ирфан чишмәсе төрек халкының күңел дөньясында мәңге агачак. Садретдин Коневи бер шәхес кенә түгел, Анадолуның рухи җирлегендә формалашкан олы кыйммәт. Аны искә алу үз нигезләребезне, рухи дөньябызны яңадан ачу дигән сүз. Бөек суфи Садретдин Коневине рәхмәт хисләре белән искә алабыз һәм ул салган күңел күпре аша үтеп, милли һәм рухи кыйммәтләребезгә тагын да якын булырга телибез. Бу күпер Ибн әл-Гарабидан Анадолуга сузылган, аннан бүгенгә кадәр яктылык бирүче хикмәт юлы.
Бу күпер төрекләрнең ирфан юлында һәр вакыт алдында булачак һәм юл күрсәтәчәк. Кыскасы, Садретдин Көнәвинең мирасы күңелләрдә яшәгән вакытта бу җирләрнең ирфан кояшы бер кайчанда батмаячак. Аның хикмәт һәм тәүхид нурлары элек булганы кебек бүген дә рухыбызны яктыртуны дәвам итәчәк. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төрки дөньяның йолдызлары тапшыру тезмәбезнең бүгенге чыгарылышында халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дуач Ипәкнең танылган суфи һәм фикер иясе Садретдин Көнәви турында язмасын тәкъдим иттек. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз. Төрки дөньяның йолдызлары. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. This is the voice of Turkey. Hier ist die Stimme Türkiye's. Ici TRT, Radio La Voix de Türkiye. اینجا آنکارا، رادیو صدای ترکیه. هنا إذاعة صوت تركيا. Danışır Türkiye'nin Sesi Radyosu. Ovdi Radio Glas Türkiye. Türkiye'nin Sesi Radyosu. Qui è la radio La Voce della Turquía. Esta es La Voz de Turquía. Слушате емисията на български език на Радио Гласът на Тюркия. Юфлет Зари и Türkiye. 这里是土耳其之声广播电台。 اینجا انقره رادیو صدای ترکیه. دا ترکیه غرب رادیو دا. خصوم ترکیه زاین رادیو گایانه. Peterşehir Radyo Sadburi Türkiye Sıkma. Ovada Türkiye Ünü Radyosu. Мақтарам таңышар, Түркия авазы радиосыдағы татар түріндегі тапшылары шушының білән ақырына якынлашты. Біздің программа һәр көн Түркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1-дә 16 метрлы кыска толкынның 17615 килогерц эшлегеннән Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр www.trt-dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna тыңна кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналынан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшырыбызның кабатлавын Түркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8-нче артыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр www.trt-dinna.com интернет сәхифәсе аша Вот Вес радио каналынан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.